Киек казлар тавыш бирә, китәләр микән әллә? Алар шулай саубуллашып үтәләр микән әллә? Киек казлар төзелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Киек казлар төзелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Киек казлар кыйгак-кыйгак бер-берсенә эндәшә. Ара-ерак, бик ерак ди, йолдызлар җемелдәшә. Киек казлар төзелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Башычында күренмиләр, киттеләр микән әллә? Алар шулай саубуллашып үттеләр микән әллә? Киек казлар төзелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Киек казлар төзелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар